Әнкәй. Насеньканың чәч толы минекеннән матуррак. Синеке кыйммәтрәк. Синеке ярминкәдән алдык. Син аның толымын тамырыннан кисеп ат әле. Бәй, кисеп атсам, мин аны кай җиреннән тотып үстерим, бәй? Без аның толымына чүпрәк ябабыз. Ну ладно. Ник әле син шапшак ашарга бар эшләргә юк. Бар әле, зәһәр елан. Өйне әйбәтрәк җыештырып чык. Яле, үлчәп кара. Принцесса. Менә дигән принцесса. Әх, юк, принцесса түгел. Ә кем соң? Ханбикә! Су агыза бугай бу. Нишләмәкче ул? Акылдан яздың мәллә син? Хәзер үк туктат. Уйлап та карамыйм. Мәхшәр! Акылың бармы синең? Комачауламагыз инде. Ябыгыз ишекне. Бишмәтеңне эштән чыгарасың бит. Вакланма инде, Наденька. Шунысы да хозур инде аның. Хозур. Бәхетне алдан күреп, планлаштырып була мени аны? Юк. Фу, нинди чыркынгыч. Нәрсә бу сезнең кайкылы балыгыгыз? Бу ни могҗиза? Син кайдан? Өй, өйдән. Өйдән дисең? Җылымы соң сиңа, кызым? Җылы, бабакаем, суыкҗан. Җылы. Әле дә җылымы сиңа, матур кызым? Җылы, Суыкҗан бабай. Җылы, бабакай. Тыйнак икән син, кызый. Кире беткән түгел. Мә, бүләк итеп ал минем тунымны. Ә үзең, бабакай? Үзең туңмыйсыңмы? Туңмасыңмы, имеш.